Чираттагы очрашууга килген яшьтәшләр үзара элемтәне бер дәзмәгәннәр. Бүген дә тыгыз аралашып яшәйләр. Укытучыларның да хәлен белешеп торалар. Апаны бик нык яратайык, апа дип йөрибез инде. Исем белән отчество белән әйтмидерик. Ул безнең өчен бик кадерле укытучы, класс җитәкчебез. Аның артыннан калмыйча ияреп йөридерик, кече класслардан ук. Инде уны бетергәндә бигрәк тә достату класс булып, укытучыбызны бик яратып, башка укытучыларны да шулай ук бик хөрмәтләп, мәктәпне тәмамладык, әйбәт итеп, мәктәп еллары, озак еллар хәтердән чыкмыйча сакланды, бик күп еллар төшкә кереп интектерделәр, очрашып тордык. Әлхәмдүлилләh 25 ел, 30 ел, 54 ел, менә 58 ел инде бетергәнебезгә тагын очрашуга кайттык, җыелдык шунда. Балалар үстереп оныклар сөйгән. Бүген оныкчыклары да булган әлеге ханымнар кабат бергәләп мәктәп елларын искә алдылар. Telefondan сөйләшеп торабыз, күрешәбез. Рәис апа безнең әйтәйде, без бит инде бөтен кеше галим булып бетә алмый, без галим була алмадык дигән шул әйтәйде. Галим булу җиңелдер, кеше булу читендер дигәйде. Чынлап та шулай, без читен галим булмасак та кеше булып яшәдек, Аллаһка шөкер, исән сау яшәдек, начар юлга кирмәдек, яхшы балалар үстердек, Аллаһка шөкер. Белемле, кырыс, шул ук вакытта гадел кеше буларак хәтерләренә кереп калган укытучыларына рәхмәт әйтеп, оңарга үз тормышлары турында да сөйләргә ашыктылар укучылары. Әлмәттә укыдым, Нырлатта яшим. 55 ел Нырлатта яшим. Берсе дә үзгәрмәгән. Юк, бернинди үзгәреш юк. Без 4 ел тамамладык. Тагын очрашкан идек. Онда да шушылай бөтенсе шат күңелле, исән саулар. Берсе дә моңаеп, ничектер мискинән утыручыларыбыз юк, зарланып утыручылар юк. Бар да шат күңелле, бөтен нәрсәне Аллаһның биргәненә мең шөкер. Шәрбән авылында тудым, Әлмәттә укыдым. Рәис апаны, апа дибез инде Хәнәфиевне түгел, Рәис апаны бик хөрмәт итеп, яхшы укытучы, тыйнак иде инде бик. Шул хәтле белемле, искиткеч тыйнак кеше ул. Хәзер дә тыйнак. Ал берәрсе булса аның урында бик риләнер иде. Шулай һәр вакыт каршы алып, кызы шундый тәртипле, укымышлы әни дип итеп тора. Классташлар инде менә очрашып торабыз. 2 елдан соң очрашуга килдек тә, мин сыер савучы булып эшлидем, Таярка. Рәис апа әйтә барды, менде сәхнәгә ди, сыер савырга калсын, 10нчы класслар уговаривать итәргә кушты. Менә бик каты мактап сыер савырга күңелле дип бөтен кешене мактадым да, шушы елны кескене бит шешегә укырга киттем. Biz okugan vaqtda diktatu yaşadık, укытучыларыбызны уважать иттек. Хәзер мәктәп яннан киткәндә кеңел тула инде, мәктәп уже ташлана башлады бит инде. Һәр вакыт искә алабыз укытучыларыбызны, балаларыбызны, классташларыбызны һәрберсен искә алып яшибез. Бик әйбәт яшәдек, әйбәт укыдык. Ул әйбәт дип инде уртача укыдык. Моннан киткәнчә 12 ел сыер савып педагогда яркы булып эшләдем. Тегендә киткәчтән укып техникага утырып кранда эшләдем. Без онны бетергән вакытта ул институтта укый иде. Юк-юкта зимнигә сессиягә китеп бара иде, җәйге сессияләргә китеп бара иде. Без барыбер ул китсә дә шуның кадәр бердәм булып, класска бернинди дә тап төшермичә класска ул кайтканча барыбыз да тату булып шулай укып бирдек. Ул бөтенесе Рәис апаны хөрмәт итү нәтиҗәләре. Күрсәк яңадан сезне дусларым, бәхетебез артыр, белегез шуны. Рәйсә Хәнәфиевна берничә буын укучыларга белем биргән һәм заманында районда гына түгел, оннан читтә дә танылган мөгаллим. Иң бәхетле укучы дип саныйм. Биредә утырган укучыларым искиткеч, мактауга лайыклы укучылар. Алар бик яхшы укыдылар, тыйнак, тәртипле булдылар, яхшы белем алдылар. Һәр кайсының профессиясе бар, бөтенесе дә бик мактауга лайыклылар. Мин бу укучыларым белән горурланам һәм меңнәгән рәхмәтләремне әйтәм.
Көне буена сузылган очрашу сөйләшү 2 елдан соң кабат очрашу турында килешү белән тәмамланды. 2 елдан әлеге чыгарылышларның мәктәпне тәмамлауларына төгәл 60 ел булса, укытучылары РСФСРның атказанган укытучысы Рәйсә Исмәгыйловага 90 яшь тулачак.